Республикала башкорт телен өйрәнүгә кагылышлы тәкъдимдәр кабул итү дәвам итә. Уларның барыһы ла Бөтә дөнья башкортлары курултайының башкарма комитетында туплана. Иң яхшы идеяларда Башкортстан башлыгы указы буенча булдырылган телдәргә ярдәм фондыннан финанслауга тәкъдим итәсәктәр. Лингвистик акция кушылучыларның береһе Искәндәр Шакиров фикеренсә, телде өйрәнүдә һәм уны хәтердә калдыруда аудиокитаптар ярдәмгә киләсәк. Профессиональ дикторлар укыган һүзләр дөрес һөйләшергә, грамматиканы үзләштерергә һәм һүз байлыгын киңәйтергә булышлык итәсәк. Ә бына Өфеннән Шамил Амангилдин башкорт телен өйрәнүгә юнәлтелгән тәкъдимен видео мөрәҗәгать итеп яздырган. Ул башкорт телендә янһүрәт һәм фильмдар төшерү белән беррәттән популяр Голливуд һәм Совет кинотасмаларын рус, башкорт һәм инглиз телләрендә субтитрлар белән баету яклы. Я уже пересмотрел все башкирские фильмы, к которым у меня есть доступ. Прекрасные фильмы. Бабич, Рахмет, Самбурдын, Еденсе, Яе. Я хочу посмотреть «Мы из Уфы» на башкирском языке. Ну или, например, вот ситуация с фильмом «Урал-Батыр». Мультфильм по башкирскому эпосу «Урал-Батыр» есть на русском языке. А где его перевод на башкирский? Я хочу смотреть «Урал-Батыр» на родном башкирском языке. Башкорт телендә аралашмаган укучылар өчен дәресләрне өлкәндәр тормышы өчен файдалырак итәргә, мәсәлән, укучыларны аралашу телмәре нигезләренә һәм башкорт телендәге документлар белән эш итәргә өйрәтергә дигән тәкъдимдәр бар. Бер юлы берничә автор үзләренең хатында мәктәптә башкорт теле дәресләренә туган якты өйрәнү элементларын үстәргә, төбәктең табигате, янлектәр дөньяһы, тарихы һәм мәдәни мирасы хакында һөйләргә тәкъдим итә. Идеяларда һәм тәкъдимнәрдә курултайның әлеһе экранда күргән электрон почтаһына җибәрергә мөмкин. Конституция ярашлы Башкортстан Республикасы ике телле, башкорт һәм рус телле. Шул юзыктан сырында бүгенгә документ оборот итәк. Кагазлар ике телдә килергә тиеш дип уйлаймын. Квитанциялармы, яума игъландармы, бүтән булган административ кагазлар ике телдә булуы кирәк дип табабыз.